Gülnaz, sen bir nerse de aşamıyorsun. Ağrıyorsun mu әллә? Фигуру бережет. Минем фигура саклыйсым юк. Әти, әни, абый, сез дә тыңлагыз. Бүген безгә дөресрәге хәзер Эдуард килергә тиеш. Эдуард? Нинди Эдуард? Ну, әни, беләсең бит инде, безнең белән укый торган. Шуннан? Шуннан шул. Ул минем кулымны сорарга килә. Без өйләнешергә булдык. Безгә әйтмишме? Менә әйтәм ич. Вот интересно. Без бит аны әле каршы алырга да әзер түгел. Ничек инде әзер түгел әнкәй. Менә бит кияү кыймаклары күптән кияүне көтеп торалар. Абый. Әнкәй, син кияүнең киләсен алдан белгәнсең ахрысы. Әзерләнеп торгансың, а? Эй, авызың җырма әле. Менә килде дә. Бәкер. Мин әтиңнәргә әйттем инде. Я стесняюсь. Ялма. Син нәрсә булай киендең? Надо же понравится. Шарсың. Әйдә. İstemsiz. Исәнмесез? Әйдәгез, узыгыз, утырышыгыз. Таныш булыгыз. Бу Эдуард. Шуш, әмін инде ул Эдуард кияү. Абый. Таныш бул. Бу минем әтием Дәүләт Гәрәй улы. Исәнмесез. Монсы минем әнием Илһамия Зәки кызы. İstemsiz. Исәнмесез. Әйдәгез, рәхим итегез, узыгыз, әйдәгез, утырыгыз. Бусы минем усал абыем Алмаз. İstemsiz. Исәнмесез. Тагы бер татарча белмәү шарта безнең гаиләдә. Яләнем әйтеп күрсәт әле. Исәнмесез. Ярый инде, улым, ирәнер. Ай, әнкәй. Ирәнмиләр шулалар, ирәнмиләр. Әнә синең киленеңдә ирәнермен диде дә, бер генә дә алга китеш юк. Яле, яшь кеше. Ничек була? Исәнмесез. Менә булды. Була. Булай булгач була. Әйдәгез. Танышуны дәвам итик. Монысы минем яраткан җиңгәм Әлинә. Хәерле көн. İstemsiz. Менә ничек матур иттереп сөйләшәләр. Гаҗәп. Булары минем абыемның кызы Камилә, улы Камил. İstemsiz. Әйдәгез, утырышыгыз. Әни, бу чәчәкләр сиңа? Рәхмәт. Нинди матур чәчәкләр. Ай, рәхмәт кияү. Әйдәгез кияү, утырышыгыз. Әни. Ий, кызым, ярый инде, ялгыш кына. Әйдәгез, утырыгыз. Кыймагымнан авыз итегез. Кая чәчәкне вазга утыртыгыз. Кыймагымнан авыз итегез.
Сашында. Тили-тили тесто, жених и невеста. Бұл сен нәрсе, алай тәртіпсізлендірге ярам етік кіні отыр. Тили-тили тесто. Улым, Камил. Міне. Эшлейсізме, оқисызмы дегендей? Әти, мен сен айтқан едім бит инде. Біз бірге оқимыз. Ешіл, бүтінлей башымнан шығып кеткен, ұнатқанмын. Сіз Қозаннан ма? Жоқ, ол Шиләбі шәһәрінен. Шуннан оқыманы. Гүлназға да Қозанда жігітлер біткен екен. Балалар. Сеніне біл. Егіз, матур гына отырғыз әлі, балалар. Әтиян егіз бар ма? Қойда ішлейлер. Оның әтisi де, әнisi де бар. Хәтта сіңлісі де. Әтisi инженер, әнisi врач. Біздіңше әйткенде табип. Қарайлы, ол сенің Эдуард деген Шиләбі жігітін біріне сөйлеше білмей ақырысы. Оның үшін сен жауап беріп отырасың. Ул татарша биюгә бәт белми, шуңа күрә. Татарша гына түгел, миңа калса, урысча да сөйләшә белми бугай. Бик матур иттеріп сөйләшеп отырабыз, әлі ничегенде сөйләшә белмәсен. Менә бит ничек матур иттереп сөйләшеп отырабыз. Аша кияү, аша, әйбәтләп аша. Әни. Ярар, кызым. Рәхмәт әнкәй. Бик тәмле булды. Кыймакларың искиткеч тәмле. Ярый, үзегезгә рәхмәт, балалар. Шәфкатьле, мехрибанлы булыгыз. Менә бу, минем белмәм. Сиңа ашыймы? Мина, син, ышый. Миңа син ышый түгел, миңа син ышыйсың. Яле дөрес итеп әйт әле. Мина, син ышыйсың. Әйе. Ә мин сиңа ышый? Ышыйммы? Әйе. Син дә миңа ышыйсың. Ничексің, әтисе? Сиңа кияү ышадымы? Туқтатын шул, кияу деп тұруларың. Әлі бит үйлөнішмәгәннәр. Сынлап әнкәй. Әле мондый кияүләр йөзләп булыр. Нишләп? Қолын сырарға келді дейш? Беренчедән әле ул бездән аның кулын сорамады. Сырар, ул бит әле өлгермәде. Икенчедән йола буенча ул кызны бездән әти әнисе белән бергә килеп сорарга тиеш. Әти әниләре еракта бит, син нәрсә? Өченчедән әле укып бетермәгәннәр. Менә укып бетерсеннәр, аннары өйләнешерләр. Әй, әтисе, кызны сораганда биреп калуың яхшырак. Ансы шулай. Яшь бит әле. Өлгерер. Давайте. Я тоже невеста. Ай, минем матур невестам. Карагыз әле. Киләле яратыйм мен үземне Менә әтисе, син Гөлназга әле иртәрәк дисең. Монда әнә икенче кәләш үсеп килә бит. Юк, сине бала. Алла. Ярый, булды, балалар җитте. Ял көне дигәчтә гел өйдә утырып булмас. Бакчага чыгыйк. Анда эш җитәрлек. Кияү балакайны да алыйк әле. Эшләтеп карыйк. Эшли беләм икән. Шушы киемнәр беләнме? Бу киемнәре белән сынлап та бакчага карашык итеп кенә куйсак инде чыпчыкларны кургатырга. Көлмә кешедән, авызың ишегә. Әйтмә дә инде, такой симпатичный парень. Үткәннәрне кабатлау. Повторение пройденного. Танышу. Знакомство. Исәнмесез. Здравствуйте. Менә кызык. Вот интересно. Кияү. Жених Килде. пришел. Уялам.
Стесняюсь. Оялма. Не стесняйся. Узыгыз. Проходите. Туганнар. Родственники. Әни. Мама. Әти. Папа. Абый. Брат. Килен. Сноха. Жинги. Жена брата. Кызы. Дочь. Улы. Сын. Кәләш. Невеста. Чәчәкләр. Цветы. Матур. Красиво. Красивые. Укыйбыз. Учимся. Табиб. Врач. Рәхмәт. Спасибо. Ошый. Нравится. Беренчедән. Во-первых. Икенчедән. Во-вторых. Өченчедән. В-третьих.